ул төбәктә йөргәндә бер аксакалларның берсе бер 20 еллап элек әйтә. Сез чын татарлар түгел. Чын татарлар ул безди. Мәйтәм, нишләп без чын татар түгел? Сез монголлар белән катнашып беткән татарлар. Ә менә без, менә шушында яшәүче татарлар, Балезина, Юкамин, без чын болгарлар, без беркем белән дә кушылмаган, без үзебезнең татарлыкны саклап калган ди. Ә менә шуны да галимнәр әйтергә мөмкин инде. Анда элекке болгар сүзләре татар телендә калмаган, әмма ул төбәктә кулланыла торган шундый сүзләр бар. Динар менә син нәрсәләрне билгеләп үтә аласың? Тел диде, гореф-гадәтләр, тагын нәрсәләрне әйтергә була Удмуртия татарларын аерып торучы? Мен ирекли сүзнең шул глазов яклары бит инде ул. Татарлар турында әйтеп килә, анда безнең туганнар бар, ул якта торалар инде. И борынгыда килә дигәннән, анда күбесе Касимовлар. Вот это удивительно. Казанда братьев Касимовых урамы бар бит. Менә ул шуннан. Гел Касимовлар кубанда. И менә мин шалтыратып мин беләм анда, алар белән сөйләшкәндә, аларны кыен аңларга. Татарчалар тиз сөйлиләр, аларны кыен. Шуңа мин берничә сүзләрне язып алдым. Нинди сүзләр аларда безнекеннән ничек аерыла. Менә бабайны алар бабаш диләр. Бабаш. Шараша мунча сарае. Абый апыш. Шумишне шапалка. Ну и так далее. Хәзердә сөйләшәләрме алар? Шулай сөйләшәләр. Шулай сөйләшә. Җир алма. Аларны кыен аңларга.